Баршаңызга да хайырлы көннәр. Бүген без барлык халыкны аякка бастырган, карабыда ярмасы сатып алырга мәҗбүр иткән вирус турында сөйләшәбез һәм җырчыларыбыз карантин вакытында нәрсә белән шөгыльләнгәнен ачыклыйбыз. Эфирда яшьлек тавышы һәм мин Зөлфия Гыйльметдинова. Арсланы, ничек кенә кызганыч булмасын, безгә синең белән саубуллашыр вакыт килеп җитте. Уңышлар сиңа. Яшьлек тавышының иң күңелле мизгеленә килеп җиттек. Яңа сулыш, яңа премьера. Котлыйбыз һәм карыйбыз. Яшьлегебез язларында утыртып без пары миләш. Кәлгечләрдә кызарды күк, син миңа сөям дигәч. Син өзелеп сөйгән ярым, иң ышанычлы сердәш. Сөюләргә шаһит булып, чәчәк ата пары миләш. Син өзелеп сөйгән ярым, ышанычлы сердәш. Сөюләргә шаһит булып, чәчәк ата пар миләш. Бакчадагы пар миләшләр ястар саен чәчәктә. Ал чәчәктә як бәхетләр, көтсеннәр киләчәктә. Сөйгән ярым, иң ышанычлы сердәш. Сөюләргә шаһит булып, чәчәк ата пары миләш. Син өзелеп сөйгән ярым, иң ышанычлы сердәш. Сөюләргә шаһит булып, чәчәк ата пар миләш. Кызыл миләш тәлгечләрен бергә җыйдык көзләрдә. Безнең сөю чагылдыра, наслар тулы күзләрдә. Син өзелеп сөйгән ярым, иң ышанычлы сердәш. Сөюләргә шаһит булып, чәчәк ата пары миләш. Син өзелеп сөйгән ярым, иң ышанычлы сердәш. Сөюләргә шаһит булып, чәчәк ата пар миләш. Сөюләргә шаһит булып, чәчәк ата пар миләш. Чәчәк ата пар миләш.
Син әле дә безнең социаль челтәрләргә язылмадыңмы? Тизрәк кереп языл. ТМТV телеканалы синең белән дуслашырга тели. Безнең иң кайнар яңалыкларны Instagram челтәрендә, Контакт челтәрендә һәм YouTube каналында күзәтеп барырга мөмкин. Кер, кара һәм безнең яңалыкларны беренчеләр рәтендә бел. Sağınam seni canım Uyuman çıkmıysın minim Seni bigrek nık yarattım Matur jimişim mehabetim Seni kurası kile Sen miğanı kirek Ko'nglim jonim seni izli Biz birga bo'lganda baxtli ikki yurak Sendan boshqa yashayolmayman Arani muhabbat seni Yiroqdan qaytasi kelar Birga bo'lup o'zi baxt Yurak turinde singina Seni ko'rasi kela Sen menga kerak Ko'nglim jonim seni izli Biz birga bo'lganda baxtli ikki yurak Sendan boshqa yashayolmayman Biz birga bo'lganda baxt Silov ham yashau yengilroq Kuch bera bizga muhabbat Birga matur yashau rahat Seni ko'rasi kela Sen menga kerak Jonim seni izli Biz birga bo'lganda baxtli ikki yurak Sendan boshqa yashayolmayman Карантин вакытында Зарина Сылкаева күбрәк әти-әниләре белән булырга тырыша. Шулай да эш турында да онытмый, фортепиано каршына утырып, яңа җырлар иҗат итүен дәвам итә. Мөгаен узакламый Зарина безне яңа клиплар белән янәдән сөендерер дип ышанып калабыз һәм тәүге урынны үзенә тапшырабыз. Чәчәкләр бүләк итсең миңа Һауларын, кызылын, акларын Минем бит җаныма үрелеп Наз көтеп тилмергән чакларым Чәчәкләр бүләк итсең миңа Булса да аларның төрлесен Гөлләрдән үрелсен язмышлар Гөлләрең сөюен билгесен Чәчәкләр
Шәшәкләр бүләк итсин миңа, булса да аларның төрлесе. Гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесе. Шәшәкләр бүләк итсин миңа, шәшкәгә шәшкәләр сыңарым. Йөрәгең эшесе сагышта, мин сиңа җылымны урармын. Шәшәкләр бүләк итсин миңа, булса да аларның төрлесе. Гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесе. Шәшәкләр тиз сула димәсин, алтында байлыкта бер көнлек. Гөлләрең китергән мәхәббәт, шәшәкле сөюең гомерлек. Шәшәкләр бүләк итсин миңа, булса да аларның төрлесе. Гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесе. Шәшәкләр бүләк итсин миңа, булса да аларның төрлесе. Гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесе. Шәшәкләр бүләк итсин миңа, булса да аларның төрлесе. Гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесе. Гөлләрең сөюен билгесе. Айнур Галлямов вирустан ераграк качырга уйлап, туган җиренә Ширемшән якларына кайтып киткән. Шәһәрдә гомумән илһам килми һәм иҗат турында онытам ди үзе. Хәзер исә үзенең студиясында яңа җырлар, аранжировкалар иҗат итүен дәвам итә һәм кемнедер юксына. Ә кемне юксынганын без хәзер ачыклыйбыз. Günlerimde seni uylab uzam, sağışlarını nişik juyarga. Yalgızlıktan yürek şaşar indi, bilmim canını kaya koyarga. Ezgelen parasız akışlarday, hamar seni güne yuksınam. Yazmış jillerine taşvasan da, sen yanındağına bitseman. Ezgelen parasız akışlarday, hamar seni güne yuksınam. Yazmış jillerine taşvasan da, sen yanımdağına bitseman. Taşlap gittin yalğız, gittin mine, ine bәхетligine şağımda. Yürek yarasından kanım dama,
Ömrümün yaktı dağında Ezgelerim barsız akışlarday Haman seni güne yükselen Yazmış illerine taşlasan da Seni yanımdağına bilsin Ümmetimin özümün güdem haman Sen gelirsin kebik doyava Elle ümit aldı gözlerimine Yaşlar koyava Ezgelerim varsız akışlarday Haman seni güne Yazmış illerine taşlasan da Seni yanımdağına bilsin Ezgelerim barsız akışlarday Haman seni güne yükselan Yazmış illerine taşlasan da Seni yanımdağına bilsin Alдағы жыршыбыз карантин вақытында йымшақ диванға отырып, зор кәсәгә мәтрүшкәле шәй ясап, түрлі тәм-томнар ашап, сатып алынған китапларын оқып, рәхәтләнеп, гаиләсе белән ял итәргә хыяллана. Әфәрин достым, кискен вазгыятьләрнең уңай якларын табу зур нәтиҗә. Без сиңа алдағы иҗат юлында уңышлар телибез һәм клибыңны карыйбыз. Матур яшәү татлы, икәү бергә булганында Кайгыларда җиңелрәк, иңгә куйганында Кайгыларда җиңелрәк, иңгә куйганында Гомер буе безгә бергә шулай барасы да барасы Булып, bir can bulup, yanası da yanasın Ömür boyu bizge bir yaş olay, barası da barası Varlar bulup, bir can bulup, yanası da yanasın Матур яшәү татлы, аңлашып яшәгәнедә Көннәр нурлы, күңел җылы, син булсаң янәшәмәдә Көннәр нурлы, күңел җылы, син булсаң янәшәмәдә Ömür буе безгә бергә шулай, барасы да барасы Varlar bulup, bir can bulup, yanası da yanası
Yoxdu yeşil tatlı Məhəbbət sürməsən Canı canığa tutaştırgan Kıllar tik üzülməsən Canı canığa tutaştırgan Kıllar tik üzülməsən Ömür boyu bizge birge şulay Barası da barası Barlar bulur bir can bulur Yanası da yanası Ömür boyu bizge birge şulay Barası da barası Barlar bulur bir can bulur Yanası da yanası Barlar bulur bir can bulur Yanası da yanası Bir can bulup olasın İki birge barasın Илнур карантинны гомумән файда белән үткәрергә булган һәм яңа фатирында ремонт ясый башлаган. Шулай ук карантин вакытында гаилә белән ял итәргә бәлешләр ашап MTV телеканалын карап ятыр өчен шәп вакыт дип саный. Башкаларга да күптән уйлаган эшләренә тотынырга һәм тик ятмаска киңәш итә ул. Минем тормышымның Синен жылы нурлар аламын Якты ай караңгы төнемнең Адашмыйча шуңа барамын Мин туганым сине яратам Синең өчен диеп җан атам Бергә булсак сагыш тарала Җилдә кермәс безнең арага Мин туганым сине яратам Синең өчен диеп җан атам Бергә булсак сагыш тарала Җилдә кермәс безнең арага Мин саклармын сине давыллардан Алдан юллар ярып барырмын Сиңа мин таяныш Һәм терәгең булып калырмын Мин туганым сине яратам Синең өчен диеп җан атам Бергә булсак сагыш тарала Җилдә кермәс безнең арага Мин туганым сине яратам Синең өчен диеп җан атам Бергә булсак сагыш тарала Җилдә кермәс безнең арага Uçkan kuşlar bir biz Koyurulmasın kanatlarımız
ихасы белән Бергә алга барырбыз Мин туганым сине яратам Синең өчен диеп җан атам Бергә булсак сагыш тарала Җилдә кермәс безнең арага Мин туганым сине яратам Синең өчен диеп җан атам Бергә булсак сагыш тарала Җилдә кермәс безнең арага Бергә булсак сагыш тарала Җилдә кермәс безнең арага Җилдә кермәс безнең арага Юлия Талхина карантин вакытында ниләр белән шөгыльләнгәнен беләсегез килә икән? Димәк, тыңлагыз. Балалар белән уйный, яңа җырлар өйрәнә, китап укый, тәмле ризыклар пешерә, мәхәббәт турында уйлый, витаминнар эчә һәм иң мөһиме, безнең яшьлек тавышында ана дигән музыкаль композициясе белән яңа үрләрне яулый. Колый бала Бу дөньяны бүлә киткән аңана Яшел ширәм өсләреннән атлый бала Керфек каклый, назлап сөеп саклый Ана өчен бала һәр чакала Балаларының күңелендәге дала Баһадирдәй зифа буйлы күркәм бала Үз башларын юып куйган күптән ана Башлы күзле булган уяк күргән бала Балам диеп янып күйеп торган ана өчен бала һәр чакала бала Балаларының күңелендән иге дала Ана өчен бала һәр чакала бала Балаларының күңелендән иге дала Мәсләр күнгән аппак чәчен ия бала Сау сәламәт бул син балам дияна Ашы язмыш илләрендә суза бала Балам диеп ярдәм кулын суза Ана өчен бала һәр чакала бала Балаларының күңелендән иге дала Ана өчен бала һәр чакала бала
Узган атнаның премьерасын мөгаен онытып та өлгергәнсездер. Димәк, карыйбыз һәм TMTV телеканалының рәсми сайтына кереп, тавышлар бирәбез. Şey içesin mi olur? İçemem ya. İyi mühendis olur. Sen anlayasın mısın şey? Ne oğlum? Sahneye de gerek bir tane. Sen gerek misin bir tane? Yazgı gürülüktey Oğup bara yeşillik Qorlı bızılı yılğa yarından Sen unutma minni Qora күзләріме Kitip baram senin yanımdan Yanarsın utlarda İske alğan şokta Gözlerine dolur yaşların Diginde meni bulamam Ayrılıda yollar Unuturga gerek ötkenni Birge bulmasak da Sakla uylarını Bizning kirsiz ihlas yüne Minsiz ağır bulur Yaşavları jirde Unutturmam süyüküne Yanarsın utlarda İske alğan şokta Gözlerine dolur yaşların Diginde meni bulamam Ayrılıda yollar Unuturga gerek ötkenni Yanarsın utlarda İske alğan şokta Gözlerine dolur yaşların Diginde meni bulamam Ayrılıda yollar Unuturga gerek ötkenni Yanarsın utlarda İske alğan şokta Gözlerine dolur yaşların Diginde meni bulamam Ayrılıda yollar Unuturga gerek ötkenni Diginde meni bulamam Ayrılıda yollar Unuturga gerek ötkenni Unuturga gerek ötkenni Ирина фикере буенча, карантин вакыты өчен иң шәп шөгыль ул гаиләгә күбрәк ихтирам бирү. Кул эшләре белән шөгыльләнү, тәмле ризыклар пешерү, яңа җырлар өстендә эшләү, гаилә белән матур кинолар карарга яки китаплар укырга һәм иң мөһиме, авырмас өчен витаминнар эчәргә. Алдагы җырда гаиләсенә, балаларына багышланган.
арзуларым, минем ныклы терәгем. Бәхет, шатлык юлдаш буласын, кабул булсын теләгем. Балаларым, кычыкларым, исән-имин булыгыз, кешеләргә нур өләшеп, үтсен гомер юлыгыз. Сезнең өчен яшим җирдә, сез дип тирә йөрәгем. Кирәк булса сезнең өчен, утка суга керермен. Балаларым, кычыкларым, исән-имин булыгыз, кешеләргә нур өләшеп, үтсен гомер юлыгыз. Балаларым, кычыкларым, исән-имин булыгыз, кешеләргә нур өләшеп, үтсен гомер юлыгыз. Сезнең шатлык минем шатлык, кыен чакта борчылам. Сездән башка яшәвемнең бер яме дә юк заман. Балаларым, йолдызларым, исән-имин булыгыз, кешеләргә нур өләшеп, үтсен гомер юлыгыз. Балаларым, кычыкларым, исән-имин булыгыз, кешеләргә нур өләшеп, үтсен гомер юлыгыз. Кешеләргә нур өләшеп, үтсен гомер юлыгыз. Яшьлек тавышының чираттагы баскычында Элиза Миникаева карантин вакытында Элиза эшсез ятырга җигенми. Яңа клиплар, җырлар, фотосессиялар, эштән ял иткән вакытлар өчен шәп кинолар һәм сериаллар исемлеген әзерләп куярга өлгергән. Шулай да Элиза кискен вазгыятьләрнең безгә кагылмавына ышанып кала һәм яшьлек тавышының яңа баскычына күтәрелә. Мин ышанам, ихлас сөюеңә, мин ышанам, әйткән сүзләреңә, бүләк итәм йөрәгемне сиңа гына, тик син мине аңлагына, аңлагына, алдамагына, алдамагына. Шатлык дигән хисләремне тыя алмыйм. Моңнар булып түгеләме синең өчен, менә шуннан аңла җаным сөйгечен. Мин ышанам, ихлас сөюеңә, мин ышанам, әйткән сүзләреңә, бүләк итәм йөрәгемне сиңа гына, тик син мине аңлагына, мин ышанам, ихлас
аңла. Сен бит миңа сулар һава кебек кирәк. Исемеңне кабатлап тибә йөрәк. Мин ышанам ихлас сөюеңә. Мин ышанам әйткән сүзләреңә. Бүләк итәм йөрәгемне сиңа гына. Тик син мине аңлагына. Мин ышанам ихлас сөюеңә. Мин ышанам әйткән сүзләреңә. Бүләк итәм йөрәгемне сиңа гына. Тик син мине аңлагына. Алдама гына. Алдама гына. Алдама гына. Алдама гына. Дөньяда төрле хәлләр булуы мөмкин. Иң мөһиме бирелгән киңәшләрне үтәргә, дөрес тукланырга, күбрәк саф һавада йөрергә һәм булган вакытыгызны гаиләгез белән үткәрергә. Шуның белән яшьлек тавышы ахырына якынлашты. Сезнең белән 1 сәгать дәвамында булдым мин, Зөлфия Гыйльметдинова. Исән сау булыгыз. Пока-пока.